Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Мин белмим дип әйтү гыйлемнең яртысы. Әбу Йосыф казый булган вакытта аңа бер сорау биргәннәр. Һәм ул аның җавабын белмәгәнлеген әйткән. Сорау бирүчеләр канәгатьсезлек белдереп, Син һәр көнне дәүләт казнасыннан хезмәт хакы аласың, шуннан соң безнең сорауларга белмим дип җавап бирәсеңме дип әйткәннәр. Әбу Йосыф аларга, Мин хезмәт хакын белгәннәрем өчен алам. Әгәр дә белмәгәннәрем өчен ала башласам, миңа түләр өчен бөтен дөньяның байлыгы да җитмәс иде, дип әйткән. Бер галим минбәрдә утырган. Шул вакыт аңа сорау биргәннәр дә, ул белмим дип җавап биргән. Сорау бирүчеләр наданнарга минбәрдә урын юк дип әйткәннән соң ул, Мин югарыда үземнең гыйлемемә күрә утырам. Әгәр белмәгәннәремә күрә утырсам, күкләргә җитәр идем, дип җавап кайтарган. Нәсыйхәт. Кеше бар нәрсәне дә белә алмый. Шуның өчен әгәр аңа берәр сорау белән мөрәҗәгать итсәләр, ул мин китаптан карыйм әле, мин белгән кешедән сорыйм әле дип әйтергә яки сораучыны җавапны белүчегә җибәрергә тиеш. Кайвакыт кеше җавап биргәндә хата җибәрергә дә мөмкин. Шуның өчен фәтва чыгарганда аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Рухул бәян китабыннан.